Урта булу вакытны ничек кенә тизрәк уздырыйм ди, талант исә ничек дөрес кулланыйм ди. Немец философы Артур Шопенгауэрның менә шундый сүзләре белән безнең программабызны башлыйбыз. Исәнмесез, бу билем дөньясы һәм бүгенге тапшыруыбызда Дахи гына яктырактыр. Сириус Татарстанда нинди йылдызлар кабыза? Это интересно, учитывая, что можно получать данные о землях. Барыда балаларыбызга мәгариф өлкәсендә нинди өстенлекле бурычлар үтәлгән? Увеличился также показатель доступности дошкольного образования. Яшь шахмат уйнаучыларны рәнҗетмәгез. 5 яшьлек спортчының үтенеп сораган теләкләре. Һәр бала мәнфәгатьләрен үстерә торган уникаль мөхит. Сириус федераль үзәге җитәкчесе Елена Шмелева мәгарифнең шундый моделе турында хәбәр итте. Шушы көннәрдә ул Татарстанда булып кайтты. Республикада үзәкнең филиалы эшли. Узган елның 1 сентябрендә ачылып, терәк мәйданчыкларының берсендә дуслык комплексында урнашкан. Күпләребезгә ул сәләтле балаларны олимпиадаларга, конкурсларга әзерләү үзәге буларак билгеле. Татарстанда укуга сәләтле укучылар һәм студентлар белән эш күптән алып барыла. Республика бөтен Россия һәм халыкара олимпиадаларда җиңүчеләр һәм призерлар саны буенча һәр вакыт алдынгы урыннарда. Кунакны Казан буйлап сәяхәтендә нәрсә гаҗәпләндерде? Шуның турында Нәрсилә Искәндәрова. Россия президенты каршындагы фән һәм мәгариф советы әгъзасы Елена Шмелева, Татарстан мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин Сириус белем бирү үзәгендә булдылар. Это интересно, учитывая, что можно получать данные. Кунаклар республика үзәгенең лаборатория корпусын карадылар. Бу үзәк сәләтле балаларны һәм яшьләрне ачыклау, аларга ярдәм итүдән гыйбарәт. Корпус фәнни тикшеренүләр, иҗат һәм спорт белән шөгыльләнү өчен алдынгы җиһазлар белән җиһазландырылган. Лабораторный эшләр бара һәм лекциялар укыйбыз, материалларны өйрәнәбез инде. Структураны карыйбыз лабораторияларда микроскоп буенча. Республика үзәге Талантлар университеты базасында оештырылган. Терәк майданчык Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгының дуслык, сәламәтләндерү һәм белем бирү комплексы. Лаборатория җиһазлары мәгариф милли проектының һәр баланың уңышы федераль проекты кысаларында сатып алынган. Студентлар белән эшләү дәверендә без алар белән күбрәк электроника белән шөгыльләнәбез. Алар күбрәк микроконтроллерлар белән, одноплатный компьютерлар белән эшлибез. Үзәк ел әйләнәсендә эшли, балалар өчен йөрү һәм тору бушлай. Ай саен Сириуска Россиянең барлык төбәкләреннән 800-гә якын укучы килә. Һәр лаборатория аерым үзенчәлеккә ия. Яңа материаллар һәм нанотехнологияләр, кешенең функциональ халәтен билгеләү, иң кызыгы сынлы сәнгать һәм дизайн. Биредә кунакларга күн мозаикасыннан эшләнмәләр ясау технологиясын күрсәттеләр. Күн мозаикасы Идел буе Болгары чорыннан бирле Татарстанда традицияләрне саклый һәм тапшыра торган сирәк халык һөнәрләренең берсе булып тора. Без студентлар белән төрле лабораторный работалар эшлибез, метрологиядән, программирование-морологические интегральные схемалар буенча и төрле специальный предметлар белән. Елена Шмелеваның Казан шәһәре буенча киләсе маршруты Татарстан Республикасы балаларының һәм яшьләренең интеллектуаль иҗади потенциалын үстерү һәм гамәлгә ашыру концепциясе буенча ведомствоара координация советы утырышы булды. Хәзер Татарстанның Сириус үзәге фән, сәнгать һәм спорт юнәлешләре буенча 14-тән 21 көнгә кадәр профильле интенсив программаларны, шулай ук дистанцион һәм түгәрәк программаларын гамәлгә ашыра. Курсларны Татарстанның әйдәп баручы галимнәре, укытучылары һәм тренерлары эшли. Я уверена, что вот каждый годовой цикл. Мин ышанам, һәр елның циклы безгә яңа юнәлешләр бирәчәк. Без аны фәнни ачышлар белән берләштерәчәкбез. Чөнки без беләбез, төрле интеллект теориясе бар, ләкин безгә практика эшләү бик мөһим. Ягъни ул белем бирү программалары иҗатны үстерү, аналитик күнекмәләрне ныгыту өчен кертеләчәк. Елена Шмелева Зур ил мәктәбе проектында катнашучыларны бүләкләү өчен адымнар полилингваль белем бирү комплексында да булды. Яшьләрнең, балаларның, студентларның, аспирантларның, яшь галимнәрнең, остазларның килеп бергәләп эшләве, булган балаларның сәләтләрен ачу өстендә эшләве, ул безнең республикабызның түгел, илебезнең киләчәген тәэмин итүче фактор. Мин уйлыйм, менә бу модель безнең
o bu şurundağına kelip çıkmadı. Indi 2014 yıldan, 2016 yıldan dostluk bazısında biz bağlar birleştiğimiz, Rusya'da işin şurunu alıp geliriz. Pozisiyalar bizning yaxshi. Hozirgi vaqtda mana shularni saqlov, ularni o'stiruv ham bu modelni yerine yetkirib ishlaw bizning tip bo'lish. Laboratoriya xizmətləri həm onlarının maddi texnik təmin edilişi, Tataristan iqtisadının real sektoru buruşların həll etу, fənni tekşirinülər həm proyekt işləri ötkərü üçün yuqarı potensialga ия. Россия президенты Vladimir Putinning 2030 yılğa qədərgi şırğa Россия Federasiyasının üstürünün milli maqsadları turundagı ukazı bilən Tataristanda talantlı яшьләр белән эшләүгә зур игътибар бирелә. Әлеге юнәлештә актив эш алып барыла. Ясли төркемнәрендә урыннар алу мөмкинлеге 5%-ка арткан. Бу казаныш 1 ел эчендә мөмкин булды. Бүген балалар бакчасына 3 яшькә кадәр 23 меңнән артык сабый йөри. Узган ел республикада 26 мәктәпкәчә белем бирү оешмасы төзелгән. Шул исәптән 9-ы Казан шәһәрендә. Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгы каршындагы иҗтимагый совет утырышында узган елга йомгаклар ясап, бу хакта да сөйләп үттеләр. Әлеге нәтиҗәләр ведомствоның яңа максатларын, бурычларын билгеләячәк. Бу максатларны экспертлар да, татарстанлылар да билгели ала. Һәр теләгән дәүләт хезмәтләре порталында үз тавышын бирә ала. Нәтиҗәдә нинди бурычлар куелган, барлык күрсәткечләрдә ирешелгәнме? Сорауларга Гөлия Насыйбуллина җавап эзләде. Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы утырышында 2020 елда башкарылган эшнең нәтиҗәләрен имгатладылар. Гадәттәгечә эшнең төп юнәлешләре халыкның тавыш бирү юлы белән билгеләнгән иде. Бу 7 төп максат министрлык эшчәнлегенең төрле юнәлешләрен үз иченә ала. Балалар бакчаларын арттыру, белем бирү оешмаларын капиталь ремонтлау һәм кадрлар белән тәэмин итү, балаларга истәмә белем һәм һөнәри белем бирү мәсьәләләре. Халыкны борчыган төп сораулар менә шулар. Иң мөһим мәсьәлә 3 яшькә хәтле балаларны урыннар белән тәэмин итү. Увеличился также показатель. 2 айдан алып 3 яшькә кадәр балаларны мәктәпкәчә белем алу мөмкинлеге белән тәэмин итү 72,3% тәшкил итте. Бу күрсәткеч узган ел белән чагыштырганда үсә төште. Татарстанның 36 муниципаль районында бүгенге көндә балалар урыннары белән 100%-ка тәэмин ителгән. Моннан тыш узган ел республиканың 79 балалар бакчасына ремонт ясалды. Бакчаларны яңарту максатыннан төрле эшләр башкарылды. Ремонт кровли, фасада, отмостки. Түбәләрне, фасадларны, отмосткаларны ремонтладык. Тәрәзә һәм ишек блоклары алыштырылды. Инженер инфраструктуралары яңартылды. Беренче катлардагы төркемнәрдә җылы идәннәр түшәлде. Эчке бүлмәләр ремонтланды. Территорияләрне төзекләндерү буенча чаралар үткәрелде. Утырышта Мәгариф учрежденияларына яшь белгечләрне җәлеп итү буенча эшнең нәтиҗәле булуын да расладылар. Шулай ук министрлыкның бурычлары арасында балаларны социаль әһәмиятле проектларга җәлеп итү иде. Моның максаты аларның иҗади потенциалын үстерү. Кайбер чикләүләргә дә карамастан республика балалары узган елда төрле чараларда актив катнашты. Новогодние окна была большая. Россия мәктәп укучылары хәрәкәтенең яңа ел тәрәзәләре дип аталган инициативасы узды. Бөтен ил буенча үткәрелде. Әтияниләр дә кушылды моңа. Бу шундый кызыклы флешмоб Татарстанның һәм Россиянең барлык балаларын да берләштерде. Бар эшкә дә зур йыгынты ясаган эпидемия шартларында ким дигәндә алдагы елларның уңай тенденциясын саклап калып булды. Утырышта министрлыкның узган елдагы эше канәгатьләнерлек дигән карар кабул ителде. Несмотря на то, что год Узган ел мәгариф системасы өчен бик катлаулы булды. Хәтта уку елы ахырында дистанцион укытуга да күчәргә туры килде. Ләкин шуңа да карамастан куелган максатлар һәм бурычлар үтәлде. Бу елга максатлар инде кабул ителгән. Узган елның эше шулай ук дәвам ителәчәк. Яңа максатларны тормышка ашыру өчен министрлык бөтен көчен куячак. Чөнки алар алдына куелган бурычлар республиканың көнкүрешен яхшыртуга да, республикада яшәүче барлык гражданнарын тормышын яхшыртуга да юнәлдерелгән. 5 яшьлек шахмат уйнаучы үзенә яшүсмерләр разрядын бирүне сорый. Яшы сәбәпле әлегә бу мөмкин түгел. Бу ни хәл? Һәм дә ахыры нинди булды? Нияз Рахман үзенең кызыклы тәнәфес рубрикасында сөйләр. Сәлем дуслар, яз җитте бит, димәк озакламый тамчылар тама, табигать уяна һәм кояш нурлары иркәли башлар. Без уларда интернеттагы иң кызыклы яңалыклар хакында сөйләшик. Bir кешегә 70 төрле һөнәр дә аз диләр мәле. Кемерово өлкәсендә хезмәт укытучысы моны үз эше белән расларга булган.
Виктор Кашкарев білімі бойынша архитектор, ләкин бұл үш аңа бектес тойдыра қамыл мәктепті қызмет дәрісі оқыта башлай. Оқытып қына қалмия, оғаштан шлепәлер, күлмәклер ясарға кіріші. Нәтиже өзін ұзақ көттірмей, оңыш қаттаны қолығара майданға алып шыға. Хәтта тұрмыш иптәші білән өз студияларында ашып жіберәләр. Ұзақлы күлмәккә бір ағаш кете, аланда 5000 қатлаулы элементлар бар деп сөйлей автор. Эх, мындай әтеге Буратино сықланыр еді, ә? Мне надо было провести урок на незнакомом классе, а незнакомый класс у меня были только девчонки. Вот надо было им придумать что-то такое, чтобы им было интересно. Я просто в журнале видел, что вот сейчас в Беларуси, на Украине делают шляпы из щепы. Вот. Вернее, даже не щепы, из стружки. Мы сделали шляпы, сделали демонстрацию. Томск өлкәсеннән 5 яшьлек Дмитрий Крымский шахмат уйнап шапкаттыра. Шунсы қызық ул бойыны язарға һәм укырга өйрәнгәнче үк үз итә. 5 яшендә шахмат китабындагы бүтән биремнәрне башкарып чыга, аннары тренерлар белән шөгыльләнә һәм бәйгеләрдә катнаша башлый. Чираттагы беренчелектә 7 партияның 4-сендә җиңеп, өлкә чемпионатында уңышка ирешә. Тик менә ни хикмәт 9 яшьлектәр арасында көч сынашкан малайга тиешле разрядны бирмиләр. Имеш әле яше тулмаган кичкенә Дима моның белән килешми. Спорт разряды иртәрәк бирелергә тиешле, ул хәтта бу сорау белән министр кадәр министрга мөрәҗәгать итә. Дима сейчас в группе, которую мы набрали из самых способных ребят возраста детского сада. Вот. Он там в этой группе самый младший. Федерация, которая проводила соревнования, вывесила список детей, которые выполнили разряды, и Дима оказался в отдельном списке тех, кому разряд не может быть присвоен в силу возраста. Выясняется, что если ребенок не достиг возраста 7 лет, ему не может быть присвоен разряд. Жер астыннан юллар юк дип җырлый Зөфәр Билалов, ә менә кар астыннан Норильск мәктәп укучылары бу юлны таба. Дөресрәге мәктәпкә иткән сукмакны кыскарту өчен аларны үзләре казыган зур кар таулары астыннан шулай үрмәләп кенә чыгалар икән. Иң мөһиме, көннәр җылытып җибәргәнче бу тоннельне вакытында ябарган отмасыннар иде. Это наша норильская зима. За этим сугробом наша школа. А так ребенок ходит в школу. Потому что по-другому надо очень обходить долго. И там вон школа. Мәскәү өлкәсенең Красногорск шәһәрендә гадәти булмаган флешмоб оештыралар. Су куенырга бер юлы 130 кеше урамга чыга. Сүз әлбәттә чыныккан моржлар хакында бара. Бер чиләк салкын суны өстәренә күтәреп куялар. Чарада иң яшь катнашучыларга нибары 5 яшь икән. Мондый су куену инде 7нче тапкыр уза. Әфәрин, яшьтән чыныгу бик файдалы бит. Ну что ж, молодец, истины! Зрители, давайте! Татарча TikTok бармы ул? Бар, хәтта анда үз геройлары да барлыкка килә. Кемнәр генә юк бүген әлеге социаль челтәрдә. Берәүләр бии, икенчеләр пародия ясый, өченчеләр гаҗәеп адымнарга бара. Әлбәттә, күбесенең тиз арада популяр буласы килә. Араларында файдалы булганнары да юк түгел. Мисал өчен чираттагы видео. Бу тизәйткечне әйдәгез бергәләп кабатлап карыйк әле. Сездән булыр микән? Бассейн салам сыйраклы сәләмә сарыкларны суга сары салам салыбын салып башаткан симез салым сарыкларым арасына кертәммесең, Аллам сакласын. Кергән булсалар да сана базапланма. Синең салам сыйраклы сәләмә сарыкларны симез салып, сеңгедәйме кызлы сарыкларым сүзеп салып изеп. Бүгенге менә шулар, кабаттан бер атнадан очрашырбыз. Сау булыгыз. Социаль челтәрләрдә безнең үз аккаунтларыбыз да бар, безгә кушылыгыз, хәбәрләр җибәрегез. Хезмәттән башка талант ул фейерверк кебек бер мизгелгә күзне чагылдыра да, аннары берни калмый. Дип ышана Америка сәясәтчесе һәм дәүләт эшлеклесе Бенджамин Франклин. Максатыгызга ирешүдә үҗәт булыгыз, сау булыгыз, киләсе атнада күрешербез.